Ничек прессны ныгытырга? Хәерле көн элемтәдә Илнар Шәрәфетдин һәм бүген сүз шул хакта барыр. Әйдәгез, шөгыльләнә башлыйк. Бехисап элементларны өйрәнү өчен ныклы эш мускуллары хаҗәт. Менә аларның берничәсе. Беренче адым аякларны бүкләп, өскә күтәрәбез. 20 тапкыр эшләргә өйрәнәбез. Бурысларда бу хәрәкәт хәтта җиңелрәк бирелергә мөмкин. Дәвам итәбез. Икенче адым аякларны бүкләп өскә күтәрәбез, тиз генә сузабыз һәм мөмкин кадәр әкрен аска төшерәбез. 15 тапкыр эшләргә өйрәнәбез. Өченче адым почмакны тотып карыйбыз. Иң элек 5 секундтан башлыйбыз һәм ныгыган саен тоту вакытын арттырырга тырышабыз. Яхшы күрсәткеч 30 секунд. Бүгенге видео дәрес үз ахырына якынлашты. Әгәр дә ул сезгә файдалы булса, әгәр дә ул сезгә ошаса, бәяләп ва бүлешеп үтәргә онытмагыз. Исегездә тотыгыз, хикмәт даими күнекмәдә. Киләсе видео дәресләрдә очрашканга тиклем